Сәлам, кызлар, минем исемем Гөлназ. Хәзер мин сезгә биткә лимфодренаж массаж ясарга өйрәтәм. Беренче лимфа әйләнешен эшләтәбез. Аның өчен теннис тубын алып, аяк табаны белән тәгәрәтәбез. Шулай итеп. Аннары сикереп алабыз. Аннары күкрәк мускулларын эшләтәбез. Күкрәк мускулы платизманы тарта һәм платизма битне аска тарта бара. Шуңа брыли барлыкка киләләр. Ул булмасын өчен күкрәк белән эшлибез. Күкрәк уртасыннан тирене чеметеп, җилкәгә таба менәбез. 10-15 тапкыр. Ике яклап та күнегүне ясыйбыз. Кулларны күкрәккә куеп, башны өскә күтәрәбез. Муенны тартабыз. 15 секунд. Аннары кулны уң якка куеп, башны сулга тартабыз. Икенче якка шулай ук ясыйбыз. Аннары муенны, муен тирәсен чеметәбез. 15 секунд. Уч кырые белән муенны шыктыйбыз. 10-15 тапкыр. Икенче этапны май белән я бит кремы белән ясыйбыз. Сул кул белән иякне тотабыз, уң кул белән битне астан өскә таба күтәрәбез. 10-15 тапкыр. Ясыйбыз. Икенче якны шулай ук ясыйбыз. Аннары уч кырые белән ияк астын шулай итеп шкыйбыз. 15 секунд. Икенче күнегү. Сул кул белән иякне тотабыз. Уң кулның баш бармагын ияк астына куеп, колакка таба мендерәбез. 10-15 тапкыр ясыйбыз. Икенче якка шулай ук ясыйбыз. Икенче күнегү. Бармакларны яңак сөяге астына куябыз һәм өскә таба 10-15 тапкыр массажлыйбыз. Бармакларны биткә куеп, борын ирен мускулларны массажлыйбыз. 15 секунд. Икенче якны шулай ук массажлыйбыз. Аннары чәйнәү мускулы белән эшлибез. Авызны ачабыз һәм кулларны чәйнәү мускулларга куеп массажлыйбыз 10-15 тапкыр. Аннары авызны ябабыз, кулларны чәйнәү мускулларга куеп, аска төшергәндә авызны ачабыз шулай итеп. Ун-унбиш тапкыр ясыйбыз. Күнегү. Борын канатларын һәм мускулларны түгәрәк хәрәкәтләр белән өскә таба массажлыйбыз. 10-15 тапкыр. Аннары ике каш арасын һәм каш өстен шулай итеп массажлыйбыз. 15-20 секунд. Ике каш арасын бармак белән тотып торабыз. 15 секунд. Киләсе күнегү. Ике кулны бармакларын маңгайга куеп, өскә аска таба тартабыз. 10-15 тапкыр итеп ясыйбыз. Аннары маңгай мускулларны йомшартабыз. Соңгы этапта без лимфаны төшерәбез. Баш бармакларны ияк астына куеп, ияктән колакка кадәр. Аннары баш бармакларны ияк астына куеп, битнең уртасыннан колакка кадәр һәм маңгайдан колакка кадәр төшерәбез. Колакта лимфа нокталарны массажлап, аска кадәр төшерәбез. Дренаж массажны һәр көнне иртән белән ясагыз. Аның өчен 15 минут җитә. Матур булыгыз!